Dostlar, 19 мартның 3-ші іш сағатына да келіп кердік. Ертеңгі шайлар эфирда. Сағат 9:08 минут. Һәм инде безнең вәгъдә иткән кунакларыбыз да эфирда. Ул да булса Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина һәм Ринат Абянов. Шагыйр имам. Эльмира кул булгады, әнә тегендә камера. Тегендә һәмнәмдә әйе. Ринат, хәйрле иртәләр. Ассаламу алейкум. Рәхмәт, безнең өчен турдан-туры Мәскәүдән почти килеп җиттек дип әйтеп әйтәләр. Аллага шөкер. Корабльна бал дибез битәгәр җиткәндә. Дуслар, без сезне көтеп алдык. Ни өчен дигәндә, менә бу разговор с душой, бу татарчасы бармы тәрҗемә әйткәндә? Без күңел белән сөйләшү дибез дә инде үзебездә. Күңел белән сөйләшү. Күңел белән, җан белән. Җан белән сөйләшү. Менә шундый зур бер проект турында ишеттек тә, сезнең белән шул турыда әңгәмә кыргалдык. Рәхмәт, бик зур. Ринат, син шушы тантананың авторы. Язганда нәрсәләр күңелеңдә булды? Әйтеп җибәрәләр. Ничегрәк килде идея? Кайдан башланды бөтен әйбер? Идея шундый фикер килеп чыкты. Чөнки инде мин имам буларак, туры килә бик күп кешеләр белән аралашырга, сөйләшергә, шуңа күрә кешеләрнең проблемаларын без күрәбез, дини нәзәрәтебез проблемаларына күрә. Әмма ничек аларны ачыклап күрсәтергә, ничек шушы проблемаларга җавапны күрсәтергә без күптән уйлаган идек, нинди формат алып эшләргә. Һәм дә Равил хәзрәт, Илдар хәзрәт минем тәкъдимемне кабул итеп, без шул проектны дәвам иттек. Һәм дә Илгиз Зайниев белән беренче частьне без язды, һәм дә инде дәвамын мин үзем язып бетердем. Чөнки шушы ике частьта без күрсәтәбез бер кешене, мәсәлән, бер татар кешене. Яшерен батырын түгел, бөтенебез белә Марат Башаров уйный. Марат Башаров һәм инде Марат Башаров персонажы, ул персонаж, Марат Башаров түгел, әмма бик кызык булып чыкты, чөнки язганда мин уйлаган идем, нинди исемен, шул инде исем куярга. Һәм дә уйладым, ул Марат булсын дип. Һәм бер язгачтан соң безгә Марат югарыдан әйткәннәр җибәргән. Һәм дә ул үзе әйтеп куйды, күбесенчә аның тормышын кабатлаган иде. Без Илгиз белән язган сценарийны, һәм дә инде бик шат идек, чөнки беренче һәм икенче часть биткәчтән соң безнең дини нәзәрәтебезгә күп кеше язган иде, шалтыраткан иде, һәм әйттеләр, без анда үзебезне күрдек. Кемдер начар кешеләрдә, кемдер яхшы кешеләрдә, кемдәдер шундый ук проблемалар булып чыкты тормышта. Һәм дә без моңа бик шат, чөнки без күрсәтәбез хәзерге заманыбызда, без дини нәзәрәт ачы, һәм дә күрсәтәбез татарларга беренчедән безнең нигезебез, русча әйткәндә становый хребет, ул динебез. Әгәр дә без динебезне онытып куйсак, әгәр дә без динне инкар итсәк, безнең милләт буларак дәвамы булмаячак. Төп нигездә дин ята димәк. Ринат, мин менә шул сүздән генә гафу итегез, менә Илмирга карап утырам. Илмира кайсы яктан килеп эләкте әлеге проектта һәм нинди вазифа башка? Мин чөнки карамадым, шуны дип әйтәм, безнең Илфакка андай беренче бүлеген карады. Хәзер икенчесенә барам дип йөри. Узын сүзнең кыскасы, Илмира, сез нинди вазифада һәм каян килеп эләктегез әлеге проектка? Беренчедән ул безнең илһамчы. Беренчедән миңа үземнең помощницам шалтыратты, әйтте. Илмира, менә шундый сорау бар, менә Азат Галямшин һәм Ринат Абянов бик зур һәм матур проект яздылар. Син аңа ничек карыйсың? Менә бу проектта бар, менә шундый җыр, әни дугасы дигән. Син аны тыңлап кара, нәрсә әйтерсең? Мин сценарийны укыдым, синопсисны, җырны тыңладым. Миңа бик ошады. Мин тут же әйттем, мин риза, мин бик телим. Һәм менә безнең
очрашу булды. Без бик әйбәт кенә сөйләшеп, шәйләрешеп, менә бу зур проектка әзерләнә башладык. Илмира, реклама булса да, бәлки ул җырчыга иртә таңнан җырлау бик авыр. Әгәр дә сез әзер булса, бер бәлки 2-3 сүзең генә булса җырлап күрсәтергә мөмкинлек бармы икән? Рус телендә? Ярый инде. Ми. Дуслар, хәзер бик экстремаль номер. Экспром. Молитесь, матери, молитесь о живых, о тех, кому дано на свет родиться, о ваших, о знакомых, о чужих, о тех, кто сам не знает, как молиться. Рахмәт. Татарстанның атказанган артисты Илмира Кәлимуллина. Әйбәт. Дуслар, мин дә барам. Жонга кіріп китте. Шынапта мұңа бармай мөмкин түгелдер. Қырғыз әлі, менә шушындай проект, мені бір сұрау. Бүтінісі де әйбәт кенә кабул иттем. Бармы каршылыкларда, менә дин дибез бит инде, бар бит инде элекеге карашлы кешеләрдә. Булдымы киртәләр? Булды, әлбәттә булды. Чөнки булмыйча булмый. Чөнки кайбер кешеләр әйтәләр икән, сез динне дөрес итеп аңлатмыйсыз. Әмма дә ләкин без күрәбез, мәсәлән, хәзерге заманыбызда мәчетләребезгә карасак, мәчетләребезгә, мәсәлән, татарлар килми. Мәчетләр, мәсәлән, Мәскәүгә карасак, Мәскәү өлкәсенә карасак, мәчетләрне татарлар төзделәр, яисә үзгә шәһәрләрдә, Россия үзгә шәһәрләрендә мәчетләрне электән соң татарлар төзделәр, әмма дә ләкин хәзер татарлардан бик аз процент мәчетләргә йөри. Татарлар яраталар, мәсәлән, концертларны, татарлар яраталар театрга килергә. Әмма дә ләкин без уйлыйбыз икән, мәсәлән, бездән соң безнең балаларыбыз, нук балаларыбыз, алар безнең рухи, милли, дини мирасны кабул итәләрме, юкмы? Шуңа күрә без шундый чыгышларны излибез. Шуңа күрә шул театр инде ул шундый безнең өчен бик biz şöyle uyladık, bik ehemiyetli нәрсә bulacak. Çünkü şuşu teatrga baribir meşitlerge kilmegen kişiler belki teatrga kilir. Şuna Teatraşa meşitke kilir. Teatraşa meşitke. Әйе. Şuna göre biz bizning tanılgan şəxslərimizni şuşu proyektga җәлеп итәргә булдыгыз. Әйе. Шәһәрдә һәм рәхмәт алар чакыруыбызны кабул ителәр һәм дә киттеләр. Һәм дә без Шуларның берсе Илмира Кәлимуллина Безнең белән турыдан-туры эфирда, кадерле дуслар, Мәскәү хәтле Мәскәүдән килгән кунакларыбыз ул да булса, Ринат Абянов һәм инде Илмира Кәлимуллина бүленеп алабыз бер матур җырга, дуслар. Булгар радиосы 91.5 FM. Инде без кунакларыбыз белән әңгәмәне дәвам итәбез. Кунакларыбыз исә безнең менә мондый. Мин баш бармакны өскә күрсәтеп әйтәм. Ул да булса Ринат Абянов, бүген сценарий авторы, имам, шагыйрь һәм Татарстанның атказанган артисты, бик сөйкемле шибәр Илмира Кәлимуллина әйттем бу сезне. Ниһаят. Хәерле иртә. Илмир кып-кызыл булды шуны укып бетергәнчә. Менә шулай дуслар, сүз куертабыз инде без шәхесләребез турында һәм инде үзләре белән әңгәмә кура башлаганчы тиз сорауга якынайдык. Илмира, гафу итегез, сез безнең кайсы яклардан дигән сорау бирәсез килә. Мин үзем Түбән Камадан. Әбием дәвәнием минем Саба районыннан, Шәүкә авылы. Әти яклары ул Болгар авылы. Менә шундый. Әни үзе Әлмәттә туган. Менә безнең шундый география. Татарстан җыелган икән монда. Менә Татарстанга бик шибәр. Ринат явында Татарстанга түгел шул Ринат, сез кайсы яклардан? Мин үзем Мәскәүдән туып үстем. Минем әнием аның тамырлары Татарстаннан, Арча якларыннан. Кенәр дип беләбез. Кенәр авылы һәм дә әтием аның тамырлары Нижгар якларыннан, Петракс авылыннан. Үзем инде Мәскәүдә тудым. Рәхмәт, бик зур. Хәзер шулай дип тиз сорауга Тиз күчәбез. сорау, мин сезгә сораулар бирәм, сез җавап бирерсез. Баналь сораудан башлыйбыз. Нәрсә ашарга яратмыйсыз?
Мин вообще ашарга яратам. Карап торышка бердән бик ашамагансыз. Маскировка. Мен ашарга яратмыйм, фастфуд яратмыйм ашарга. Һәм яратмыйм ашарга татлыларны, әмма ашыйм. Әни өчен әммә ашыйсыз. Безнең бит милли ризыклар тотлан тора, чәкчәкләр, талкыш кәһвәләре. Әйе, шуңа күрә ашыйм. Сезнең хоббигыз бармы? Нәрсә белән шөгыльләнәсез буш вакытта? Мин бейим. Бию дәресләренә йөрисеңме яки? Нинди биюгә? Нәрсә генә юк инде анда. Юк, халыкмы бальнилар дип аталам, кайсыны? Латиноамериканский. Әйбәт, кыздырасын инде. Сез нинди биюләр яратасыз? Шигырьләрне язам. Әлбәттә. Минем әтием биюче иде. Ничек әйтәләр, нам не природа отдыхает. Киләсе сорау. Нәрсә укырга яратасыз? Китапларны. Нинди авторлары? Олар күп. Беренчедән безнең автор Ренат Абянов. Искиткеч шигырьләре. Икенчедән мин яратам Халид Хасейни бар шундый язучы. Аннары Патрик Зюскинд миңа ошый. Алар күп. Рәхмәт. Чит ил авторларында бик әйбәт укыз алыйсыз дип әйтәм. Әйе. Мин дә Аллага шөкер укырга яратам. Һәм дә беренчедән мин шигырьләрне яратам укырга. Ул күбесенчә рус телендә инде. Шулай ук та китаплардан миңа бик каты ошый, мәсәлән, Нил Гейман дип әйтергә була, классиклардан, безнең классикларыбыздан Гаез Исхаки, Прозалар бу. Прозалар да, Толстой бик ошый, чөнки аның шундый тирән фәлсәфә уйлар һәм дә алар ислам динебезгә бик якын. Менә шундый сүз ишеткәнем, шагыйрьләр, кемнәр шигырь язарга ярата, алар гомумән чәчмә әсәрләр күбрәк укый дигән сүз. Сез менә килешәсезме? Әйе. Рәхмәт. Ярый, киләсе сорау. Нәрсәгә үпкәли аласыз? Илмирны нәрсә үпкәләтә? Менә кирәк мән сорау дип бурылып чыгып китәмез дибез. Нәрсә әйтергә белмим дә инде. Менә кеше хөрмәт итми, менә шул вакытта мине бик Ошыны чыгара. Әйе, ошыны чыгара. Мин кушылам. Кешене танырга кирәк. Кешене яратырга кирәк. Тормышыгызның кайсы көненә кире кайтыр идегез? Сагынып бик шундый теге значимый. Алай авыр суламагыз инде. Булар кереп киттеләр үзләренең туган беренче көннәреннән. Мин бик сагынам дәвәниемне. Без бергә бакчага барган чакларны бик яратам. Без бергә бәрәңгене дә утап, аны эшкәртеп, менә шундый Монда шундый музыка куясы килә. Мин бик аларны сагынам, менә мин кайтыр идем. Балачакка Мен кайтыр идем балачакка, һәм дә балачак турында миндә берничә шигырьләр бар. Әмма дә ләкин мин шундый кеше бик каты хыялланып, искә төшереп үткәннәрне, кызганычка каршы, бераз хәзерге заманны һәм киләчәкне оныта башлыйм. Шуңа күрә мин үз-үземә Эмоцияларга бирелмисез. Бирелмим, тырышам үз-үземне тотарга, әмма кай вакытта булып чыкмый. Әлбәттә, яшь чакларга кайтып әйбәт булыр иде, әмма инде ул хәл булып чыкмый, шуңа күрә Юкка барга хыялланып утырмаска дисең. Ринат Абянов татарча шигырьләр язамы дип сорыйлар. Язам, кызганычка каршы күп түгел, әмма язам. Менә бит, рәхмәт. Хыяллану дигәннән Булса, укып кына буламы? 4 ел гына булса, истә калганы. Истә калганы юк, минем Әйдә бер икенче эфирда кушыкканда Килештек, әзерлибез. Нәрсә турында хыялланасыз? Киләсе сорау. Хыялыгыз бармы? Бар инде, әлбәттә. Россия Федерациясының Сер булмаса. инде Оскарны алырга хыялланам. Бик сай yüzәсең, Минем сай. бик гади хыялларым. Бәхетле ана булып, Хатын-кыз бәхетле. Хатын бәхетле, балаларым сау сәламәт булсын һәм зур өйдә
ак рояльдә уйнап, полкада Оскар һәм Грэмми. Ирем янымда булса, әтием сау сәламәт булса, менә ул иң минем нык хыялым. Илмира, әни дугасын җырлаганнан соң без сезгә иртәнге чәй тапшыруның милли проектын премиясын бит тапшырабыз булай булса. Бер чынаяк чәй. Ринат, синең бармы хыялың? Минем хыялларым бар. Мин шулай ук там Илмира белән ортаклашам, әмма минем хыялларымда Оскар һәм Райля юктыр. Әмма дә ләкин минем әгәр дә шундый тирән хыялым булса да, ул милләт белән бәйләнгән. Минем теләгем татарлар тагы да диндә көчле булсын өчен тырышабыз без, һәм дә балалар татар телендә сөйләшсен, мәчетләргә татарлар килсен. Шундый хыялларым, теләкләрем бар. Шу сүзләрдән Ринат Абяновка Татарстанның атказанган имамы дигән андай юктыр инде бездә. Ну, идеяларыгыз көчле, Ринат, рәхмәт бик зур. Һәм соңгы сорау, тормыш девизыгыз бармы? Булса ничегрәк яңгырый? Анан хәзер ничектер оформить итәргә кирәк. Ничек бар шулай әйтегез? Хыяллар тормышка аша. Ашсын һәм Ашашак. әйе. Девизым инде шундый юк, алага ияреп, алга таба барырга. Бүленеп алабыз. Менә шундый девиз белән алга таба иярәбез, дуслар. Виталий Агапов продюсерлык үзәге тәкъдим итә. Ринас Әхмәтов Ак розалар җыры белән. Дип кенә әйтәсе килә. Бик матур. Бу чынлап та шулай намаздан соң күңелендә туган уйлармы? Бу фикер намаздан соң. Шунда шәккәндә язып та куйдыңмы, яки бер утырып, озаклап кичкән? Юк, мәчеттә язган идем, кайдыр бер сәгать. Миңа калса, Чөнки китәргә ярамый. Шушындый уйлар шулай тарала. Шушындый тәэсирләр белән халык сезнең спектакльгез, шушы тамашагыздан соң кайтып китәдер дип белмәм. Әйдәгез әле тамаша турында сөйләшеп алыйк. Гомумән башлык шуннан анонста күрендек, бик күп, бик зур артистлар катнаша. Кемнәр катнаша? Артистлар әйтсәк, ул беренчедән Марат Башаров, аннары Александр Головин, ул бик шулай җиңел бу проектка керде. Бездә катнаша. Инде бүтән артистларны мөселманнардан, татарлардан әйтсәк, Рамил Сабитов, ул шулай ук мәшһүр, танылган артист. Камил Фахретдинов безнең Мәскәүдә танылган ул җырчы да һәм артист. Шулай ук та бездә бар Равил, Эдуард. Мин артист шундый кем уйный. Ринат үзе дә уйный. Ну инде Әйеме? Әйе, уйный. Туктап караңыздай. Ну инде ди. Төп каһарманның берсе инде ди. Әгәр дә без җырчы артистлардан әйтсәк, ул әлбәттә безнең Эльмира ханым, Эльмира Туташ, Шарип Умханов, чечен җегете бездә җырлый, Айдар Хамзин, сез аны шулай ук беләсез, ул башкорт җегете. Алар катнашалар шушы проектта. Бу проектта димәк башка халыклар да бар, әйме? Бу халыкларны берләштерә. Әлбәттә, чөнки без диния нәзарәт, без гел, мәсәлән, татарлар һәм башкортлар турында уйлый алмыйбыз. Чөнки бездә чеченнар бар, бездә Дагестан милләтләре дә бар, бездә Урта Азияның милләтләре бар, һәм дә без һәр шушы милләтләрнең аларның шәхесләренә дә шулай чакырабыз, чөнки аларга да ул кызык булсын дип. Без бүгенге вакыйга турында сөйләшәбез, разговор с душой за гранью дип атала. Менә алдагы проекттан кагылыш аермалы буларак бу икенче өлеш дип атсак була. Дөрестер бит инде. Нәрсә белән ойла һәм мин белән бүгенге көнгә актуаль темаларны бик каты темаларны кузгатасыз. Беренче бүлектә без гадигна кеше турында сөйләдек, мәсәлән, ниндидер татар җегете диннән бераз яраграк иде һәм дә шулай төрле
ситуацияларга иләгеп, аның фикерләре үзгәрә бара иде. Әмма икенче бүлектә без күрсәтәбез шушы кеше тирән дингә чумды, һәм дә аны террористлар экстремаль төркемнәр дип әйтәләр. Экстремаль төркемнәр вербовка эшләп, аны тырышалар начар якка. Димәк, беренче өлештә кешенең динсезлеге турында сөйләшенгән булса, икенчесендә диннең артык куркынычлыгы ягында әйтеп бетерә кирәк буламы? Юк, без күрсәтәбез, кеше динле булса, аны җиңел түгел. Әгәр дә ул, мәсәлән, белемсез килсә дингә. Белемсез килсә һәм дә, мәсәлән, дингә килсә һәм дә, мәсәлән, безнең мәчетләребезгә, безнең имамнарыбызга алардан белем алмаса, ул бәлки начар кешеләрдән шушы белемне алыр, һәм дә бездә кызганычка каршы бик күп мисаллар бар. Мәсәлән, Мәскәүдә дә түгел. Шәп җегетләр иде, шулай бераз дингә киреп тотындылар, аны тирән өйрәнергә, әмма мәчеттә түгел. Мәчеттән тыш, һәм дә шулай кызганычка каршы алар югадылар. Әйтсен харышын, менә туры, дөрес юлны алыр өчен каян табыра кирәк? Мәсәлән, шул начар имаммы, яхшы имаммы икәнен ничек аерырга? Гомумән, спектакльдә аның җавабы бармы? Аның җавабы бар. Аны җавабы бар, һәм дә, мәсәлән, кешенең төрлесе дә була, имамнарның да төрлесе була. Кайбер имамнар шайтаннарны да уйныйлар. Үзеңә карап әйтәсең мин. Әмма дә ләкин, әлбәттә, безнең татарлар өчен беренче иң әһәмиятле бина ул мәчет булган иде. Шуңа күрә, әгәр дә кеше мәчеткә килсә, барыбер аны начарлыкка өйрәтмиләр. Әлдә бар бездә шундый проблемалар, мәсәлән, күп имамнар, алар совет заманнардан әллә бик дини белемнәрен тирән белмиләр. Әмма дә ләкин алар булдыралар шушы юлны күрсәтергә, кая барырга, каян өйрәнергә. Хәзер бездә төрле мәркәзләр ачыла, мәдрәсәләр ачылалар. Мәсәлән, Мәскәүдә бездә бик күп мөмкинчелек бар йөрергә. Әмма кешеләр никтер йөрмиләр. Мәсәлән, бездә бар шундый мисал, бер хатын-кыз Ярославльдан мәчеткә килә, безнең җәмгыять мәчетенә. Һәр атна шушы безнең мәчетебездән ерак түгел, минем бер туганнар яшиләр. Алар гомер буе яшәп мәчеттә бер дә булмадылар. Менә беләсезме, һәр вакыт тамашачы үз фикерен әйтә спектакльгә карата. Ички яктан ишетәсебез килә. Илмира, сезнең өчен бу әлеге проект нинди тәэсирләр калдырган? Мен дингә караш үзгәрдеме? Менә үзегезнең шәхсән. Ну, беренчедән, минем картәбием мәрхүм, ул бәләкәй чактан динне өйрәнергә бик аның ничек җаны тартты. Ул үзе абыстайны тапты. Һәм 15 яшендә безнең бит инде совет заманында мәктәпләр бик булмады. Бәләкәй генә авылда яшәп, ул үзе абыстайны табып, гарәп язмасын, барысын да үзе белде. Үзлектән өйрәнеше. Үзе өйрәнде. Шуңа күрә миңа бу тема бик якын. Һәм дә инде бу проектны мин жан белән, тән белән дә, тавышым белән дә инде ничек русча әйткәндә инде поддержала дип. Күңел белән кирип шумдыгыз. Әйе, күңел белән шумдым. Һәм көн сайын мин хәзер бу җырны тыңлыйм, әни дугасы. Һәм ничектер ул миңа белмим, ул теге вселенский масштаб дигән җыр, һәм минем мурашкалар бара, һәм мин бу проектны бик яратам, мин бу проектка бөтен кешене чакырам, килегез, ул бик кирәкле эш. Бәлки сез үзегезне күрерсез. Бәлки яңа яктан ачарлар үзләре. Әйе. Илмира, менә шушы проектта син дини яктан бик нык тәэсир итә дисең инде. Син бит әле ялгышмасаң, бәлки ялгышам, син бит кияүдә түгел. Юк, кияүдә түгел. Булачак кияү, моннан соң мусульман гына булырга тиеш дигән закон, канун булдымы, юкмы үзеңдә? Гомумән дин арасындагы мөнәсәбәтләр менә авырмы бармы? Мәсәлән, гадигән алганда татар белән урысның дине турында. Беләсезме, кешенең ничек русча әйткәндә инде помыслы должны быть чисты, ничек. Әлбәттә. Уйлары чиста булырга тиеш һәм
һәрбер китапта язылган, Коръәндәме, Библиядәме, Аллаһ ул мәхәббәт, ул зур мәхәббәт көчне бирә торган. Шуңа күрә кеше әгәр дә үз-үзен тыңласа, үз-үзен ничектер дин бит инде ул бик объемлы әйбер. Яки гомумән индивидуаль әйбер. Мин булай дип әйтәм. Индивидуаль да һәм бик объемлы. Ул бит бер ничек инде транскрипциядәме әйткәндәме, трактовкада әйтергә ярамый. Аны көн саен да укысаң, аның белмим, менә Гомумән һәр кешенең шәхси белем белән шәхси караш кушылышы дип атала. Мин бу очракта булай дип кенә әйтәсем килә, кадерле дуслар, барыгызны да шушы разговор с душой за гранью проектында көтеп калабыз гына дип әйтәсем килә һәм инде сезгә кунакларыбызга рәхмәт әйтер алдан сезнең әйттереп калмаган бәлки дигән сүз белән мөрәҗәгать итәсем килә. Сәламнәр бәлки юлыйсыз киләдер. Рәхмәтләр бәлки әйтәсез киләдер. Беренчедән бик зур рәхмәт чакырган өчен сезгә шулай ук проектка мин бик зур рәхмәтләремне укыйм. Сәламнәремне әнигә, тигә, абыйма. Алар тыңлыйлар хәзер. Алар тыңлыйлар, Алсуга һәм барлык булган туганнарыма сәлам җибәрәм. Һәм сезне яратып торган сезнең тамашачы да бар бит. Бу очракта сезне җырчы буларак та әйтик инде. Бик зур рәхмәт тамашачыларга. Килегез безнең спектакльгә. Казанда да, Уфада да. Әйтмин дидем, туктап тор, Жанка. Әйтмин дидем, сине көн сайын кич белән карап була ахырсы. Instagram турында Юк, мен кино турында, дуслар, аны беренче каналдан ялгышмыймага инде Алтын Урда сериалында күрергә була Эльмирин. Беренче канал. Ансы турында ойру сөйләшергә кирәк, кунакка көтеп калабыз сезне. Алла берсе ярый килермен. Рәт әфәнде. Беренчедән бик зур рәхмәт сезгә. Булгар радиосына мин күптән хыяллану турында сөйләгән дә. Минем беренче шулай бер хыялым булды сезгә килергә кунакка. Рәхмәт ясыл. Татарстанның хөкүмәткә рәхмәтләремне белдерәсем килә, Татарстан дини нәзарәткә һәм дә сәламнәрне милләтемә инде сәламнәрне әйтергә телим. Рәхмәт бик зур. Безнең белән турыдан-туры эфирда булды. Безнең студиябызда кунакта Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина һәм шагыйрь, сценарий авторы Имам Ринат Абянов разговор с душой за гранью проекты кысаларында. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт.